Tire-yakta appak karдар saflıkka күнгән ilahi mezgilde 14-nче гыйнвар көне минең һөйекле тормыш иптәшем атайыбыз Сөләйманов Фаил Сабит улы үзенең 35 яшьлек юбилеен билдәләй башлана. Юбилярның якындары язган тәбрикләү сәламе. Кадерлебез, нур һибеүсе якты кояшыбыз, һине матур байрамың, туган көнең, 35 яшьлек юбилеең менән ысын күңелдән котлайбыз. Һиңә иң изге, якты, матур теләктәребезне юллайбыз. Көсле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмсыл, сәламәт бул. Ой теләктәрең тиң, товар таңдарың тыныс, һаулыгың ныклы, гомерең бәхетле булһын. Тормышыбызга ямь өстәп, авырымай, кайгы хәсрәт күрмәй, озын гомер итүеңдә гаилә шатлыгы, улдарыңдың, якындарыңдың изгелеген күреп, бергә яшәргә язһын. Сабыр да һин ябай, кешелекле, кылган эшең бары изгелек. Шатлыктарда үтһен һинең көндәр, бәхеттәрең булһын гомерлек. Ходай һиңә сәламәтлек бирһен, бездән һиңә якты теләктәр. Балкып торган йөзкәеңде күреп, куанһындар безнең йөрәктәр. Иң изге, якты, матур теләктәр менән тормыш иптәшең Әлия, улдарың Аскар, Данис. Хөрмәтле Фаил Сабит улы, якындарыгызның изге теләктәренә без дә кушылабыз. Һезгә ныклы сәламәтлек, бәхетле көндәр юлдаш булуын теләп, тормыш иптәшегез һәм улдарыгыз хайлаган йыр бүләкте юллайбыз. Рәхим итеп тыңлагыз, юбилейгыз котлы булһын. Йөрмәсәң дә эзләп, берәүне дә син күренә белгән күзләремә. Türlərimə кереп, йөрәгемнең иң кадерлем булып кала белдем. Синең өчен минем сөюләрем. Синең өчен янып йөрүләрем. Singing out, benim siyedəşim. Yaşım var senin yaşın. Məngə bu sözlərim qovaqlanır. Üzülüb seni yaratamam. Böylələrdə bulmaz qadirlərə. Sindən başqa bulmaq xəyirlərə. Senin üçün benim siyulərim. Senin için yanıp yürülerim. Singing out, benim siyedəşim. Yaşım var senin yaşın. Şulayda işit yüreğimde silahına bergen sözlerimini. Senin için benim söylülerim. Senin için yanıp yürülerim. Singing out, benim siyedəşim. Yaşım var senin yaşın. Yaşım var senin işin. Senin için benim söylülerim. Senin için yanıp yürülerim. Singing out, benim siyedəşim. Yaşım var senin işin. Singing out, benim
Başım var senin yaşa